إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглауларыбыз, барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры булган кулы һәм шәриф булган пәйгамбәредер. Аллаһ аннан, аның гаиләсеннән һәм аның сахабаларыннан риза булса иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса туры юлга үзенең рәхмәте белән күндерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз үзенең гаделлеге белән кемне дә булса хак юлдан яздырырга теләсә, аны беркем дә бүтән кире туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй мөселманнар, эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты. Аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз пәйгамбәребезгә мөгъҗиза буларак шундый бер сыйфат бирде. Пәйгамбәребез әз сөйләде, сүзләре кечкенә иде, җөмләләре кечкенә иде. Әмма ләкин ул сүзләр, ул җөмләләр әз булуына карамастан үзләренә бик тә тирән мәгънәләр җыялар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шул хадисләр арасында әлбәттә һәммә безгә дә таныш булган, һәммә безгә дә еш ишетелә торган кайсы бер хадисләр бар. Һәм ул хадисләр, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребезнең башыннан чыккан уй фикерләре түгел, Аллаһ Тәгаләдән ингән вахиләр, хәбәрләр булып тора. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтте: "Ва ма янтиқу анил һава ин хуа илля вахью юха". Һәм ул ди, үз белдегеннән чыгып, үз нәфсесеннән чыгып, бер сүз дә әйтми, аның барлык әйткән сүзләре Аллаһ Тәгаләдән ингән вахиләр, хәбәрләр булып тора. Һәм шушы вагазымда да, мөхтәрәм җәмәгать, иң беренче үземә һәм инде аннан соң сезгә мөрәҗәгать итәсем килә, һәм пәйгамбәребезнең дә данлыклы, танылган булган хадисе "Ачуланма" дигән сүзләре хакында сезгә бүген сөйлисем килә. Һәм бер вакытны пәйгамбәребез янына бер кеше килә. Һәм бу пәйгамбәребездән үгет нәсихәт таләп итә башлый, васият таләп итә башлый. "Васият миңа бир, үгет нәсихәт бир, күп сүз булмасын" ди, әз генә булсын ди, но прямо кирәк, иң кирәкле сүзләр булсын ди. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа "Ачуланма" дип җавап кайтара. Тегесе тагын сорый, кабат сорый,
Һәм ул сораган саен Пәйгамбәребез ачуланма дип кенә җавап кайтара иде. Һәм шулай ук шул хадисның икенче риваятендә былай дип әйтә, ул кеше әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, мине җәннәткә кертәчәк һәм җәһәннәмнән ерагайтачак эшне миңа күрсәтсәң иде, һәм миңа күп сүзләр белән түгел, әз сүзләр белән аңлатсаң иде" дип сорадым ди. Һәм шунда Аллаһ илчесе миңа ачуланма дип җавап кайтарды. Һәм васият дигән сүз, завещание дип әйтәбез без аны кайсы бер вакытларда, аның ул сүзнең мәгънәләренең берсе, ягъни сиңа тормышыңа җитәрлек киңәш, завет. Син вафат булганчыга хәтлек, син ул сүзгә тугры калып, үз гамәлеңдә күрсәтергә тиешле булган сүз васият була. Һәм менә бу кешегә Пәйгамбәребез нинди васият кылды? Ачуланма дип әйтте. Һәм инде әгәр дә ачулану хисе турында, ачулану сыйфаты турында әгәр дә карасак, Коръәндә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сүннәтендә күп урыннарда искә алынуын күрербез. Һәм әлбәттә, ачулану ул кешенең табигый булган сыйфатларының берсе. Һәрбер кешедә дә бар ул. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, арабызда әйтергә кирәк, бер генә фәрештә юк. Шулай бит? Һәрберебездә дә булган сыйфат һәм һәрберебездә дә шушы сыйфат булуына карамастан, без инде әлбәттә шушы сыйфатка каршы көрәшергә, инде яшәргә тиешбез. Һәм ачулану дигән сүзнең мәгънәсе, ягъни тыңламаган, ошамаган әйбергә яки кешегә үзеңнең риза булмавыңны сүз белән яки берәр эш белән күрсәтү. Ул ошамаган әйберне кире кагу. Ул ошамаган әйбергә инкар итү, инкарлык күрсәтү. Һәм әлбәттә кешеләр арасында ачулану сыйфаты ике төрле булырга мөмкин. Яхшы ачулану бар һәм бар яман ачулану, начар ачулану. Һәм яхшы ачулануны галимнәр былай дип әйтәләр: яхшы ачулану, ягъни Аллаһ хакы өчен ачулану. Аллаһ хакы өчен, дин нигезләрен какшаткан өчен һәм шул очракларда ачуны белдерү, хаклык инкар ителгән вакытта ризасызлыкны күрсәтү. Һәм хадисләрдә килгәнчә Гайша анабыз әйтте: Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд үзе өчен бер кашан да ачуланмады дип әйтә. Үзе өчен, үзенең абидалары өчен бер кашан да ачуланмады ди. Ләкин аның бөтен булган ачуы ди Аллаһ хакы өчен иде дип әйтә. Аллаһ хакы өчен иде, Аллаһ хакы бузылганда гына ачулана иде дип әйтә. Инде мөхтәрәм җәмәгать, ачулануның икенче төре яман ачулану, менә бу эшләрнең капма каршысы. Кеше белән сүзләнешү, батыл ялган өчен ачулану, үзеңнең минлегеңне саклап калу өчен ачулану, һәм менә бу төр ачуланудан нәкъ безне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тыйган да инде. Һәм инде алдагы хадистә сөйләүче кеше былай ди: "Мин Аллаһ илчесе әйткән сүзләр хакында уйлана башладым" дип әйтә. Һәм шуннан да ачу сәбәпле нинди генә начарлык эшләре булмасын, һәрберсенең башында ди ачулану тора иде дип әйтә шушы хадисне сөйләгән кеше. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ачуланма дигән васияте ул шушы сорауны сораган кешегә генә түгел, Пәйгамбәребезнең бөтен өммәтенә дә биргән васияте булып тора. Кыямәт көне җиткәнчегә хәтлек, иң соңгы иман иясе вафат булганчыга хәтлек, һәрбер кешегә туры килгән васият Пәйгамбәребезнең киңәше булып тора. Һәм менә шул васият хакында, шул киңәш хакында без уйларга тиешбез һәм фикерләргә тиешбез һәм нәтиҗәләр чыгарырга тиешбез. Чөнки ачулану һичшиксез кешегә начарлык кына китерә. Ачуланганда кеше кызарына, бүртенә, ачуланганда, менә әгәр дә даже гәҗитләрне алыйк, мәсәлән, телевизорларны алыйк, әймә, нинди генә вахшилек эшләнмәсен, нинди генә җинаят эшләнмәсен, ул җинаятның нигезендә ачулану ята. Икесе сөйләштеләр, утырдылар, ачуланды, мансак пычак белән чәнчеде. Ачуланды, моңа үч итеп, моның әйберсен алды. Ачуланды, моны сүз белән рәнҗетте, кулы белән рәнҗетте. Һәм ничәмә гаиләләр таркала, мөхтәрәм җәмәгать, нәкъ шул ачу сәбәпле. Ничәмә дуслар дошманга әвереләләр, нәкъ шул араларында икесенең берсе ачуын
тыя алмаганга сәбәпле, кайсы бер кешеләр нәкъ ачу сәбәпле, ачулы булу сәбәпле сапожник кебек сүгенә башлыйлар, мөхтәрәм җәмәгать, пычрак сүзләр әйтә башлыйлар, үз-үзен тыя алмыйлар. Аның сәбәбе нәрсәдә? Аның сәбәбе нәкъ шул ачулануда. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә ачулану хисе күбебездә булырга мөмкин. Без ачуланабыз, без нәрсәдер әйтәбез, нәрсәдер эшлибез, ләкин һәр вакыт ул сүзләрдән соң, ул эшләрдән соң без үкенәбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә галимнәребез шушы хадисны тикшергәннән соң, ачуланма дигән сүзләрдән соң ике нәтиҗәгә килделәр. Һәм шуларның берсе ачуланма, беренче нәтиҗәсе ачуланма дигән сүзнең мәгънәсе, ягъни ачуга китерә торган сүзләр һәм эшләр башкарма. Нәрсә синең ачуыңны чыгара, ул әйбергә якынлашма, ул әйбергә килмә, һәм ачуның капма каршы сыйфатлары яхшылык, сабырлык, түземлелек, хикмәтлелек сыйфатларына ия бул дип әйтәләр. Инде түбәнчелеккә һәм шуларга охшаган начар сыйфатларга ия булма дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, үз-үзеңне тотышыңда күркәм сыйфатлар күп булса, әгәр дә үзеңдә күркәм сыйфатлар күп булса, начарларына урында калмас, иншааллах. Һәм шуңа күрә безнең тормышыбызга карасак та, мөхтәрәм җәмәгать, өйдә булсынмы ул, эштә булсынмы, әгәр дә даже хатының белән арагызда, мәсәлән, син беләсең, хәзер син бер сүз әйтсәң, хатының ачуланачак. Ул берәр сүз әйтсә, син ачуланачаксың. Нигә соң алайса шул әйбергә китертергә? Русча әйтмешли, почему доводить до пилого коленя? Ни өчен шул ачуны чыгара торган эшкә, сүзгә якынлашырга? Әгәр дә беләсең икән, тагын бер 5-10 минут утырсаң, ачуланачаксыз. Скандал килеп чыгачак, талашу килеп чыгачак. Һәм Алла сакласын, аннан да куркынычрак булган нәтиҗәләргә, аннан да куркынычрак булган ниләргә, последствияләргә килергә мөмкин. Нигә соң ул хәтле әйбергә хәтле түзәргә? Һәм инде кайсы берләре инде гаиләсендә ачуланышканда хатынына үзен кто в доме хозяин икәнлеген күрсәтергә телиләр кайсы берләре. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, хатыныңа үзеңнең баш икәнлегеңне күрсәтүне аның ысуллары бик күп. Һәм әгәр дә менә күп гомер күргән, зур тормыш тәҗрибәсен туплаган бабайларга, әбиләргә әгәр дә мөрәҗәгать итсәгез, алар сезгә 1001 ысул күрсәтерләр. Ничек иттереп, тихо, мирно, спокойно иттереп, инде өеңдә кем баш икәнлегенне күрсәтергә. Ләкин ачулану, ызгышу, талаш, алар хәерлелеккә китермиләр. Кайсы берләр, мөхтәрәм җәмәгать, мин әйтмим, әгел ирләр генә алар гына ачуланышалар, алар гына нитәләр дип. Юк, кайсы бер ирләр зарлана, хатын ди, кайсы бер вакытта шундый сүзләр әйтеп куя ди. Ул как будто ди, менә шушы күгәргән казак белән тыгып ди, бурып куя дип әйтә. Шул хәтле авырттыра ди. Менә шуннан соң гел ачуланып шартларга әзер буламын дип әйтәләр кайсы берләре, мөхтәрәм җәмәгать. Бу хатыннарга да кагыла. Нигә соң әгәр дә иреңне беләсең икән, хәзер бер сүз әйтәсең, ул аннан гел шартлаячак, кызарыначак, бүртенәчәк. Нигә ул сүзне әйтергә? Нигә аны ачулануга китертерергә? Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез, алар безгә гыйлемдә дә үрнәк булдылар, алар гаиләләрендә дә безгә үрнәк булдылар. Һәм бер вакытны Имам Әхмәд булай дип әйтә. Мин хатыным белән дип әйтә, 40 елдан артык бергә яшәдек дип әйтә. 40 ел буена бер тапкыр талашмадык дип әйтә. Бер тапкыр ачуланышмадык ди. Әгәр дә мин кызарына, бүртенә башласам, мин ачулана башласам, хатыным дәшмәде дип әйтә. Әгәр дә хатын кызарына, бүртенә башласа, ачуланыша башласа, мин эндәшмәдем ди. Һәм менә шул сәбәпле бәхетле яшәгәннәр, бер ызгышмаганнар, бер талашмаганнар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә, әлбәттә, бу безгә бер үрнәк булып тора. Һәм дуслар арасында да нәкъ шулай. Мәчет мәхәлләсе булсынмы, таныш белешләр булсынмы, ачуны китерә торган сәбәпләрдән саклан, ерак бул. Әгәр дә беләсең икән, берәр кеше аның холкы начар. Беләсең икән, берәр кеше ул тиз кызып китүчән. Беләсең икән, аңа бер сүз әйтсәң, ул сиңа 10-ны җавап кайтарачак. Нигә соң аның янына барырга? Нигә соң аның белән сөйләшеп, үзеңне шушы аның дәрәҗәсенә төшерергә? Нигә соң үзеңне ачуга китерергә? Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, монда начар холыклы булган кешегә дә кисәтү бар. Кем әгәр дә үзе начар сыйфатларны туплап,
кызып китә икән, әшәке икән, һәм инде бер сүзгә ул сиңа 10 сүз итеп җавап кайтара икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кешеләрне бик каты куркытты. Һәм нәрсә ди Пәйгамбәребез? Әшәкелекләре сәбәпле үзләреннән кешеләрне качыручылар кыямәт көнендә иң начар урынга ия булырлар ди. Ягъни моның белән бүтән беркем дә сөйләшми, беркем дә аралашмый. Ни өчен? Моның холкы начар. Бу үзен начар тота. Бу ачуланыша, бу кызыша, бу җүнләп моның белән тыныч рәвештә сөйләшеп булмый. Һәм менә шул рәвешле яныңнан кешеләр китеп бетсәләр, Алла сакласын, әйме, бу кеше кыямәттә иң начар урыннарда булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә һәммәбез дә күркәм сыйфатларга телибезме, теләмибезме, ләкин без күркәм сыйфатларга ия булырга тиешбез. Кичкенә вакыттан бездә андый сыйфатлар булдымы? Яки үскәч без ул сыйфатларны үзебезгә җыябызмы? Ләкин күркәм сыйфатларга ия булырга тиешбез. Һәм шуңа күрә, димәк, беренче нәтиҗә, ачуланма дигән хадисның беренче нәтиҗәсе ачуга китерә торган сәбәпләрдән саклану, ерак булу. Икенчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ачуың килсә, ачуга нигезләнеп, нинди дә булса тыелган эшләр һәм харам булган сүзләр, әйтүләрдән саклану. Бузык сүзләрдән ерак булу һәм үз-үзеңне сабыр итәргә тәрбияләү һәм сабыр итәргә тырышырга тиешле. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә монда беренчесе якынайма сабыр ачулануга, якынайма аның сәбәпләренә. Ләкин үзең ачуландың икән, үз-үзеңне тый. Ачу сәбәпле синең сүзләрең дә, синең эшләрең дә чыкмасын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә булай дип әйтә: кешене көрәшеп җиңгән кеше көчле түгел ди. Не тот силен, кто обладает хорошим техникой борьбы, да, кто может забороть других, а именно тот, кто может совладеть собой во время гнева. Һәм Пәйгамбәребез нәрсә ди? Үз-үзен ачуланганда тыеп тора торган, тыеп ала торган, сабыр итә торган кеше менә шул була көчле дип әйтә. Һәм шуңа күрә кайсы бер вакытларда һәрберебез кеше, беребез дә фәрештә түгел. Әйме, кайсы бер вакытта ачу килә, кемдер сиңа кычкыра, кемдер сине төртә, аягыңа баса, әйме, җавап кайтарасы килә. Шул хәтта җавап кайтарасы килә. Бер сүз генә әйтәм, чтобы аның шалт авызы ябылсын дип. Ләкин юк, җәмәгать. Тырышырга тиешбез, түзәргә тиешбез, аның дәрәҗәсенә төшәргә тиеш түгелбез, һәм шул вакытта җиңүче, көч-куәт иясе нәкъ менә син булырсың. Һәм галимнәр әйтәләр, ачу ди ул кешенең хуҗасы кебектер дип әйтә. Әгәр дә ачуга ирек бирсәң, ул синең хуҗаң булып башыңа менеп утыра ди, һәм сиңа кушып кына утырыр ди. Моны эшлә, мондый сүзне әйт, тигене әйт, былай эшлә, фәлән эшлә дип, ул сине инде бүтән эшләргә чакырып торыр дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз кешеләр турында былай дип әйтә, тәкъвалы кешеләр хакында былай ди: "Вал казиминал гайза вал афина анин нас, валлаху юхиббул мухсинин." Һәм ди кайсылары тәкъвалылар кемнәр алар? Тәкъвалылар кайсылары үзләренең ачуларын тыялар һәм кешеләрне дә гафу итәләр дип әйтә. Һәм Аллаһ изгелек эшләүчеләрне ярата дип әйтә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә икенче нәтиҗә, үзеңне ачуланганда төрле бузык эшләрдән, бузык сүзләрдән саклау. Эшләмә, түз, әйме, җавап биреп була, аңа сугып та буладыр бәлки, әйме, аны ничектер, аны рәнҗетеп тә буладыр бәлки. Ләкин син түз, син ачуланма, син шушы тыелган эшләрне эшләммә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям һәрберебезгә ачудан саклану өчен кайсы бер юлларын күрсәтте. Ничек итеп без ачудан саклана алабыз? Һәм шуларның берсе, мөхтәрәм җәмәгать, Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим дип әйтү. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Аллаһка ташлар белән атып куыла торган шайтанның явызлыгыннан сыгынамын. Анда ярдәм эзлимен, Аллаһта ярдәм эзлимен дигән сүз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә бу җөмлә, менә бу дуга, әйме, менә бу сүз ул иң күркәм дәва булып тора. Һәм сине батырырга теләүче, сине адаштырырга теләүче шайтаннан син Аллаһ Тәгаләгә сыгынасың. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйсың. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм көтәсең һәм Аллаһка ялварасың. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу хакта Пәйгамбәребез безгә булай дип әйтте. Сахих Бухари хадисләр җыентыгында бер хадистә әйтелә, бер вакытны Пәйгамбәребез янына ике кеше
Пайгамбарыбыз янында ике кеше ызгыша талаша башлады. Һәм берсе икенчесен эт итеп сүгә башлады ди. Хәтта бите кызарынган, бүртенгән иде дип әйтә. Һәм шунда Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мин бер сүзне беләм, әгәр дә ул шушы сүзне әйткән булса, аның ачуы бетәр иде" дип әйтә. Ул сүз "А'удhu billahi минаш шайтанир раджим" дип әйтте Пайгамбарыбыз. Димәк, бу дару Пайгамбарыбызның даруы. Һәм шул сәбәпле ачуны җиңә алабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде шулай ук икенче бер сәбәп ачуланганда ничек ачудан котылырга икәнлеге хакында былай дип әйтелә: ачулансаң, басып торган җиреңнән утыр. Утырып торасың икән, ят дип әйтелә. Һәм бу да хадистә әйтелгән, мөхтәрәм җәмәгать. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр дә берәрегез басып торган килеш ачуланса, утырсын" ди. Һәм алай да ачуы бетмәсә, ятсын дип әйтә Пайгамбарыбыз. Һәм галимнәребез бу хадисне аңлатканда былай дип әйтәләр: басып торган кеше, басып торган килеш, ачуланган кеше әллә нәрсә эшли ала ди. Ләкин ул утырса ди, ул инде эшли алмый, ул хәрәкәтләнә алмый. Менә сезгә гади мисал: ачуланганда, ачуы кызышканда, ул басып торган килеш бер селтәнсә, ул хәтта суга ала, шулай бит, зыян китерә ала. Ул нитә ала, төрле эшләр эшли ала, ләкин утырып торгач, аягы белән нәрсә? Аягы утырган уже, аягын күтәреп тибә алмый. Кулын селкетә алмый, шулай бит. Әгәр дә алай да ачуы бетми икән, ятып тор дип әйтә Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Ятсын ди. Яткан килеш нәрсә эшли аласың? Бер дә эшли алмыйсың. Теге кеше читтәрәк торса, син ятып торасың, бетте. Синең эшләргә, бузык эшләргә, гөнаһ эшләргә, рәнҗетергәме, сугыргамы, башкасымы, әйме, син аны эшли алмыйсың. Чөнки син яткан, син хәрәкәтләнә алмыйсың. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез нәрсә дип әйтә? Яткан килеш ди, бөтенләй авыр дип әйтә. Селкенеп үк булмый ди. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесе үч алудан ераклашырга чакырды ди. Ачуланыштың икән, сине ачулаттылар икән, үч аласың килә икән, шул рәвештә, шул халәттә ятсаң, инде үч кайтара алмыйсың һәм ачуыңнан сакланасың дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә шушы ачудан саклануның сәбәпләренең берсе, мөхтәрәм җәмәгать, ул басып торсаң утыру, утырсаң ятып тору. Һәм дәваларының берсе шулай ук ачуланганда дәшмичә тору. Эндәшмәү, җавап кайтармау. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Әгәр дә берәрегез ачуланса, эндәшмәсен" ди. Һәм менә шушы сүзен 3 тапкыр кабатлый. Әгәр дә берәрегез ачуланса, эндәшмәсен. Әгәр дә берәрегез ачуланса, эндәшмәсен ди. Һәм менә бу җәмәгать бик тә кыйммәтле булган бер киңәш булып тора. Гаиләдә булсынмы, ир белән хатын арасы булсынмы, дуслар арасы булсынмы, танышлар булсынмы, урамда бер җәмгыятебездә бер ни булсынмы, әйме, әгәр дә ачуың килә икән, әгәр дә бүртенәсең икән, эндәшмә. Дәшмичә тор. Үзең суынгач, үзең ачуың беткәч, әйтерсең, уйларсың, җиткерерсең әйтергә теләгән сүзләреңне, ләкин эндәшмә дип әйтәләр Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә менә кеше ачуланган вакытта сабыр итми, түзми, эндәшә, сүзе агыла да агыла. Кайсы бер кешеләр ачуланганда, аның теге әйтерсең, теге тишелгән чиләге, әйме, суы гел бөтен пычрагын синең өстеңә агыза. Һәм шуңа күрә кайсы бер кешеләр әйтәләр: "Әгәр дә ди кешенең синең турында нәрсә уйлаганын беләсең килсә" дип әйтә, ачуланган вакытта аны тыңлап тор дип әйтә. Җанындагы булганын, күңелдәге булган бөтенсен сиңа бушатачак дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, икенче көнне нәрсә була? Икенче көнне үкенәсең. Оят була. Очрашасың ул кеше белән, сөйләшәсең ул кеше белән. Кичә талашкан, ызгышкан, яхшы түгел. Хәзер инде ничектер дуслашырга да әллә ничек, хәзер сөйләшергә дә әллә ничек, хәзер инде дус булып йөрергә дә әллә ничек икәнлеге, әйме. Һәм менә бу җәмәгать безгә әлбәттә үкенү булганлыгын күрсәтә. Ачуланасың икән, эндәшмичә торып, инде сүзләреңне бушатасың икән, сөйлисең икән, эндәшмичә тормыйсың икән, икенче көнне үкенәчәксең. Аннан соң алдагы ниләргә үкенәчәксең. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы дару ул һәммә безгә дә җиңел булып тора. Җип җиңел. Бары тик ачулансаң, эндәшмә. Бер сүзеңдә чыкма, бер сүзеңдә чыкмасын, сүзеңне озайтма. Һәм менә шул вакытта инде ачуың да бетер, ачуың да суыныр. Һәм соңгы дару, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса, ачулансаң,
тәһарәтләнү яки гусөлләнү. Ашуың килде икән, барып тәһарәт алсаң, тәһарәт алган вакытта инде синең хисләрең нәрсә эшли? Әкренләп суына, әкренләп ниең бетә. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ашулану шайтаннандыр, ә шайтан уттан яратылды. Утны су белән сүндерергә кирәк. Һәм шуңа күрә берәрегез әгәр ашуланса, тәһарәт алсын", дип әйтә Пәйгамбәребез. Икенче бер хадистә әйтә, берәрегез ашуланса, гусел алсын, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә менә шушы ашуың артканын сизәсең икән, тәһарәт алсаң, иншаллаһ, Аллаһ рәхмәте белән ул ашуың да бетәр, һәм ул ут, ул кызарыну, ул әшәкеләнү, ул да сүрелер иншаллаһ, әгәр дә тәһарәтле булсаң. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Раббыбыз барчабызны да ашуланудан, дошманлашудан сакласа иде, араларыбызны күркәм кылып, арабызга дуслыкны урнаштырса иде, гаиләләребезне дә ныклы кылса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.